Кыям Низамов сугыш чорында авиация механигы булып хезмәт иткән, летчикларны, самолетларны фронтка әзерләгән. Ул 1943 елның ноябрь аенда 17 яшендә армиягә алына. Армия сафларында механик һөнәрен үзләштерә. 6 ай Ярославской области в городе Переславль-Залеске. 6 ай укадом курс закончил школу авиамехаников, летчиков обучали, на фронт готовили летчиков. Алар һавада, офицерлар һавада. Biz сержантлар самолетлар готовили. Кыям абый сугыш чорында очкычларны, самолетларны тикшереп фронтка озата торган булган. 1948 елга кадәр ул Люберцы шәһәрендә хезмәт итә. Шул елны аларның частен көньякка, Таганрогка озаталар. Кыям Низамов 1961 елга кадәр Таганрогның 23 санлы хәрби заводында төзелеш цехы мастеры булып эшли. 43 елны чыгып китте инде ул, шынлап торып. Уннан 25 ел хезмәт итте. Хатын үлде, малай үлде. 2 уны калды. Озакка инде картайгач туган илгә кайтам. Үземнең туган авылга кайтам дип безгә кайтты инде. Шушы көнгә кадәр ул Азов диңгезе яры буенда, Ростов өлкәсе, Таганрог шәһәрендә яшәгән. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.